Без үзебезнең Башкортстан Республикасы Татар иҗтимагый үзәгендә белдерү кабул иттек тел мәсьәләләре турында. Татар иҗтимагый үзәге әгъзалары шушы белдерүдә әйтә: Башкортстанда Башкортстан теле дәүләт теле буларак таныла. Без аңа бер дә каршы түгел. Без яклыйбыз бу мәсьәләне. Әмма дә татар балаларына шушы Башкортстанда яшәүче башкорт телен туган тел буларак укытуга без каршы. Ни өчен дигәндә, татар теле белән башкорт теле алар бик якын. Шуның өчен алар бер туган тел буларак безнең татар балалары башкорт телен өйрәнеп, үзенең телен өйрәнә алмый төгәл итеп. Әдәби телдә сөйләшә алмый. Шуның өчен без тәкъдим итәбез башкорт телен туган тел итеп түгел, бәлки дәүләт теле буларак, әмма татар балаларына мәҗбүри рәвештә татар телен укытырга туган теле буларак. Менә шуның мәсьәләсе буенча без белдерү кабул иттек. Шуннан соң менә монда Башкортстандагы урыслар соборы кабул итте үзләренең белдерүләрен. Башкорт телен мәҗбүри укытмаска дип, ихтияри булсын дип башкорт телен укытуны. Без әлбәттә теләсә кемгә, теләсә кемгә дип түгел инде, менә урыслар, әгәр дә алар мәҗбүри рәвештә теләми икән башкорт телен укырга, аларга көчләп тагу бик дөрес түгел дип таныйбыз. Һәм бу мәсьәләдә без алар белән теләктәшлек тә белдерәбез. Шуны да без үзебезнең белдерүебездә искә китердек.